Барча мактау данлаулар Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһы Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Ә кемне адаштырса, аны беркем дә һидаяткә, туры юлга бастырмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер илаһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк. Ялгыз ул аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйте якыннарына, аның сәхабәләренә, тәбигыннәргә һәм аларның юлын дәвам итүчеләргә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтләре булса иде. Бүген сүзебез дәгъват, ягъни ислам диненә чакыру хакында булачак. Ислам диненә өндәү ул һәрбер мусулман үтәргә тиешле 40 фарызның берсе. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйткән: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим." ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون Сезнең арагыздан бер төркем булсын. Алар изгелеккә чакырырлар, хупланган эшкә әмер итерләр һәм бозык гамәлләрдән тыерлар. Һәм мына бу төркем уңышка ирешер. Раббыбыз бу аятта мөэминнәргә үзләренең араларыннан яхшылыкка өндәүче, бозыклыктан тыючы төркемне, ягъни дәгъват белән шөгыльләнүче кешеләрне булдырырга кушкан. Һәм ул төркем турында алар дөньяда да вә ахирәттә дә уңышка ирешерләр дигән. Ислам тарихына күз салсак, мондый олы уңышка ирешүчеләр булды. Алар әүвәлге мусулманнар, сәхабәләр һәм аларга иярүчеләр. Аллаһы Тәгалә алар турында Коръәндә болай дигән: Кунтум хайра умматин ухриҗат лин-наси та'муруна бил-ма'руфи ва танхауна 'анил мункар ва ту'минуна биллаһ. Сез кешеләргә чыгарылган өммәтләрнең иң хәерлесе булдыгыз. Сез хупланган эшкә әмер иттегез һәм бозык гамәлдән тыйдыгыз вә иман китерүчеләрдән булдыгыз. Күрүебезчә, бу аятта Раббыбыз ислам динен тарату өчен күп көч түккән мусулманнарны, сәхабәләрне мактап киткән. Ни өчен алар Аллаһның бу мактавына лаек булдылар соң? Бары тик пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне үз күзләре белән күргәннәре өчен генәме? Раббыбыз бу соравыбызга үзе җавап биргән. Тә'муруна бил мә'руфи ва танһауна анил мункари ва ту'минуна биллаһ. Сез хупланган эшкә әмер иттегез һәм бозык гамәлдән тыйдыгыз вә иман китерүчеләрдән булдыгыз. Ягъни сәхабәләрнең иң яхшы өммәт булуларының сәбәбе ул дәгъват кылуга, дингә чакыруга бәйле. Әгәр алар тыныч кына өйләрендә, хатыннары, балалары кырында утырсалар, әлбәттә, мондый олы дәрәҗәгә һич тә ирешә алмаслар иде. Шулай ук ислам дине дә безнең җирләргә килеп җитмәс иде. Мәгәр Аллаһның рәхмәте киң. Ул ислам өммәтенә шундый зур шәхесләрне, сәхабәләрне бирде. Аяткә игътибар итсәк, иман китерүчеләрдән булдыгыз дигән гыйбарә ахырда тора. Чөнки тәфсир галимнәре аңлатканча, без иманлы дип Мөхәммәд алейһиссәлам өммәтенә кадәр булган башка өммәтләр дә әйттеләр. Мәгәр нәкъ шушы яхшылыкка боерулары, начарлыктан тыюлары белән сәхабәләр һәм аларның юлларын дәвам итүчеләр аерылып тордылар һәм өстенлеккә ирештеләр. Имам Әхмәднең Муснәдендә китерелгән хәдистә Дурра бинт Әбу Ләһәб әйткән: Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм минбәр өстендә торган вакытта бер кеше басып аңа эндәште. Я Расулуллаһ, әйюн нас хайр? Фақала хайрун наси акраухум ва атқахум лиллахи ва амуруhum бил маъруфи ва анхахум анил мункар ва аусалухум лиррахим. Эй Аллаһның илчесе, нинди кешеләр хәерлерәк? Ул аңа җавап итеп, хәерле кешеләр Коръәнне яхшырак белүчеләр, тәкъвалырак булганнары, хупланган эшкә күбрәк әмер итүчеләр, бозыклыктан күбрәк тыючылар, туганлык җепләрен ныграк саклаучылар дигән. Әл-Хакимнең Мустадрак дигән хәдисләр җыентыгында Ибн Аббас радыяллаһу анһуның сез кешеләргә чыгарылган өммәтләрнең иң хәерлесе булдыгыз дигән аят хакында Хумул лазина хаҗару ма'a Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям мин Мәккә иләл Мәдинә. Алар Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям белән Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт кылучылар дигән сүзләре китерелә. Шулай итеп, җәмәгать хәерле өммәт булыр өчен өч төп нәрсәне булдырырга кирәк. Беренчесе әл-әмру бил мәгъруфи, хупланган эшкә әмер итү, яхшылыкка чакыру. Икенчесе ән-нахью анил мункар, бозык гамәлдән тыю, харамлардан тыю. Өченчесе әл-иманул хак, Аллаһка һәм иманның башка нигезләренә ышану. Кыскача әйткәндә инде дингә өндәү, дингә чакыру. Ибн Җарир ат-Табари дигән тәфсир галиме Катададан риваять кылган. Катада әйткән: Безгә Гумар ибн аль-Хаттаб радыяллаһу анһуның хаҗ кылган вакыйгасы иреште. Ул кешеләрнең тынычланып, йомшап китүләрен күрде. Шунда Гомәр радыяллаһу анһу шушы Кунтум хайра умматин ухриҗат линнас. Сез кешеләргә чыгарылган өммәтләрнең иң хәерлесе булдыгыз дигән аятны укыды һәм Мән сарраху ан якуна мин тилкәл умма фәлюадди шарталлаһи фиһа. Кемне бу өммәттән булу шатландырса, ул Аллаһның шартын үтәсен диде. Ягъни, әгәр дә сез бу өммәттән буларга теләсәгез, яхшылыкка чакырыгыз, бозыклыктан тыегыз дигән мәгънәдә. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгалә безгә иман нигъмәтен биргән. Монда утырган һәрбер кеше үзен мөмин мусулманга саный. Раббыбыз Тәүбә сүрәсенең 71 аятендә мөминнәрнең сыйфатларын тасвирлаган. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Мөмин ирләр һәм мөминә хатыннар бер-берсенә дуслар. Алар хупланган яхшы эшкә өндиләр һәм начарлыктан тыялар. Намаз укыйлар, зәкят түлиләр. Аллаһка һәм аның илчесенә итагать итәләр. Моны аларга Аллаһ мәрхәмәтен насыйп итәр. Чынлыкта Аллаһ һәр нәрсәгә кодрәтле, җиңүче һәм хикмәт иясе. Аяттан күрүебезчә, мөмин ирләр вә мөминә хатыннар бер-берсенә дуслар дигәннән соң, Раббыбыз безгә иман әһелләренең сыйфатларын аңлаткан. Һәм монда намазга, зәкәткә караганда да әл-әмру бил мәгъруфны вә нахью анил мункарны, хәерле эшкә чакыруны, бозыклыктан тыюны, ягъни дингә өндәүне беренче урынга куйган. Хәтта кайберләр бу олы гамәлне әһәмиятсезгә санамасыннар өчен. Чөнки кайберләр уйлыйлар, намаз укысаң, зәкят бирсәң, ураза тотсаң һәм гомумән Аллаһ Тәгалә кушкан башка нәрсәләрне эшләсәң, шул җитә диләр. Дингә өндәү безнең эш түгел дип уйлыйлар. Аннары аятның ахырында Раббыбыз үзенең һәр нәрсәгә, шул исәптән дәгъвәткә игътибар бирмәүчеләрне газапларга көче җитүче, җиңүче икәнен, аннары хөкемнәрне хикмәт белән аңлатучы икәнен бәян иткән. Ә инде бу сыйфатларга ия булмаган кеше чынлыкта ләгънәт кылынган Исраил кавеменә охшаш булды. Әбу Даудта, Тирмизида, Ибн Маҗада Абдулла ибн Мәсгуд радыяллаһу анһудан риваять кылынган хадистә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Кимчелек иң беренче Исраил балаларына керде. Бер кеше икенчесен очратып, "Эй фәлән, Аллаһтан курк, бу эшеңне эшләүдән тукта, чөнки ул сиңа рөхсәт ителмәгән", дип әйтә иде. Аны икенче көнне очратканда да шул ук эшне кылганын күреп тә, аның белән бергә ашау эчүен, аралашуын дәвам итә иде. Болай кыланулары сәбәпле, Аллаһы Тәгалә аларның йөрәкләрен каты кылып, хаклыкны кабул итүдән ераклаштырды. Аннары шушы аятларны укыды. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Бу аятларның мәгънәсе: Давыт һәм Мәрьям улы Гайсә телләре белән Исраил кавеме ләгънәт кылынды. Бу аларның гөнаһ кылганнары һәм чиктән чыкканнары өчен булды. Алар үзләре кыла торган бозык эшләрдән бер-берсен тыймадылар. Нинди яман аларның кылган эшләре! Син аларның күбесенең имансызлар белән дуслашканын күрәсең. Нинди яман аларның Аллаһны ачуландырган эшләре! Алар мәңгелек газапта булырлар. Әгәр дә алар Аллаһка һәм пәйгамбәргә вә аңа иңгән нәрсәләргә иман китерсәләр, аларны дус итмәсләр иде, ләкин аларның күбесе бозык кешеләр. Аннан соң пәйгамбәр алейхиссалам: "Аллаһ белән ант итәм, сез һичшиксез яхшылыкка өндәргә, начарлыктан тыярга, залимны кулыннан тотып туктатырга тиешсез һәм аны хакыйкатькә чакырырга, хакыйкатьтән китергә ирек бирмәскә тиешсез. Әгәр дә шулай эшләмәсәгез, Аллаһ сезнең йөрәкләрегезне каты кылып, хаклыкны кабул итүдән ераклаштырачак һәм аларны ләгънәт кылган кебек сезне дә ләгънәт кылачак", дип әйткән. Дәгъватны калдыру Аллаһның газабына бәла казалырга китерә. Әт-Тирмизидә Хузайфа ибн аль-Ямани радыяллаһу анһудан китерелгән хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Валлази нафси биядихи латамурунна бил ма'руфи ва латанхаунна анил мункар ау ла юшиканна Аллаһ أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجب لكم". Җаным аның кулында булган зат Аллаһ белән ант итәм. Сез һичшиксез яхшылыкка өндәргә һәм начарлыктан тыярга тиешсез. Алай эшләмәсәгез, Аллаһ сезне тиз арада җәзалаячак. Шул вакытта сез аңа дога кылырсыз, әмма догагыз кабул булмас. Кешеләргә динне аңлату, вәгазь сөйләү, гыйлем өйрәтү, үзеңнең мисалыңда исламның югары әхлакый кыйммәтләрен күрсәтү, болар барысы да дәгъват, дингә чакыру була. Димәк, без шушы Аллаһы Тәгалә өстебезгә йөкләтелгән бурычыбызга, яхшылыкка чакыруга, бозыклыктан тыюга әһәмият бирергә тиешлебез. Аны эшләргә тиешбез. Аллаһы Тәгалә барчаларыбызга да иманда булып, харамлардан тыелырга һәм өстебезгә йөкләтелгән фарызларны үтәргә, дәгъват кылырга, динебезгә чакырырга насыйп әйләсә иде. Ва aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim as-sami'ud du'a.